الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن والاه الحمد لله أول والآخر وظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Хөрмәтле җәмәгать, кадерле мөмин мөселманнар, чыннан да инде бик фазыйләтле һәм әһәмиятле Рамазан шәриф ае белән бүген инде гает намазында хушлашып киттек. Аллаһ субханаһу ва тааля менә ай дәверендә безгә күпме кадәр нигъмәтләр, шатлыклар, бәрәкәтләр биреп, уразалар тотып, фитра, фидия һәм инде гади садакаларны биреп, Аллаһ Тәгаләгә якынаю нияте белән сафланып, таравих намазларына басып, төнге намазларда кыямул ләйл, тәһәҗүд намазларга һәм янә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә индергән Коръән белән гамәл кылып, Коръәнне өйрәнеп, Коръәнне ишетеп, Рамазан шәриф айларыбызны шулай уздырдык. Рамазан чатырлары, ифтарлары, сәхәр вакытлары, иртәнге намазлары янә шулай безне берләштереп, бүген көндә инде Аллага шөкер, нурга нур, гает көне һәм янә шулай инде җомга сәгатьләре. Гаетләребез мөбарәк булсын, җомгаларыбыз хәерле булсын дип, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең изгелекләрне кабул кылсын, хата кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә, максатларга ия булып, киләсе Рамазан шәриф айларыбызны изгелектә, яхшылыкта уздырырга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен. Аллаһка шөкер, менә бик әһәмиятле мөхитне алдык. Бердәмлектә бер-беребезне ишетеп, бер-беребезгә булышып, янә шулай Рамазан шәриф айларыбызда Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән хадис шәрифенә колак салып, без тырыштык үзебезнең уразаларны тотырга, үзебезне кулда тотырга. Рухи яктан да, физик яктан да һәр Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә рәхмәте белән һәр адым уйлап, фикерләп, ниндидер бәхәсләр килеп чыкса, Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзләрен искә төшердек. Ана саим, мин ураза, мин бәхәскә керә алмыйм дип үзебезне кулда тоттык. Инде җәмәгать Рамазан Аллага шөкер тамамланды. Бүгенге көндә инде Шәввәл ае. Шәввәл айларыбызда да Раббыбыз Алла безгә күпме кадәр мөмкинчелек бирә. Һәм безгә әйтә Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр инде кемдә кем Рамазан шәриф уразасын тотып бетергәч, янә Шәввәл аенда 6 көн уразада булса, Бер ел ураза тоткан кебек әҗер савапларын Аллаһ та бирә. Ул да булса җәмәгать Рамазан шәриф айларыбызда уразалар тотып, гамәл гыйбадәт кылып, чистарынып, Аллаһ та якынаеп, без ничек булса да тырыштык һәм инде Раббыбыз Аллаһ безгә янә шулай Рамазаннан соң Шәвәл аенда ураза тоттыгыз, ди. Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм аркылы. Әгәр дә уразаны тотып бетергәч, без инде 6 көн, ул фарыз да түгел, сөннәт тә түгел, шулай бит инде, нәфелгә керә. Әгәр дә 6 көн тотсак, я рәттән дә тотып була, яки инде бүлеп тотып була. Икешәр-икешәр көн. Яки инде атнага әгәр дә шулай бик авыр булса, чөнки инде төрле кешеләр бар, алар үз хәлләрен үзе шулай бит үзләре беләләр. Алар инде, мәсәлән, инде менә атна кич һәм инде пәнҗешәмбе тотсалар да, алар да шулай да ясап була. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля рәхмәте белән Җәмәгать Рамазан шәриф аенда алган булган нигъмәтен рухи яктан, руханият. Ул чыннан да инде ниндер үсешкә һәм инде әлбәттә ниндер дәрәҗәгә ия булган. Менә бу булган мохитне, бу булган хисләрне. Саклап калырга һәм Рамазан аенда гына түгел, ә ел дәверендә изгелекләр, яхшылыклар кылып, бер-беребезне күрешеп, бер-бер белән яхшы мөгамәләдә булып, шулай ук ничек ифтар вакытларында бердә булдык, шулай тырышырга, ничек булса да Коръән аятьләрен укып, вәгазь булсын, хәдис булсын, шулай бит Аллаһ Тәгаләне зикер әйтү булсын, ничек булса да аралашу һәрвакытта безгә кирәк. Туганлык мөнәсәбәтен ныгыту, дуслык мөнәсәбәтен ныгыту һәм Аллаһ Тәгалә безгә инде тормышны бирә. Факат Рамазан аенда гына түгел, ел дәверендә без мөмин мөселманнар, әгәр дә ниндер мәсьәлә килеп чыга икән, без әйтә алабыз, тукта әле, дустым. Мин сиңа бер начар сүз дә әйтмим, чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мөмин мөселман кешенең телдән дә, кулдан да, һәм инде фикердән дә начарлык бер кайчан да булырга тиеш түгел, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә шул кадәр мөмкинчелек бирә, мөэмин мөселман буларак Лә илаһә илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, кардәшем, мин сиңа сүз әйтмим, ни өчен дип әйтсә, хәзер бит ураза түгел, ярый әле теге вакытта син әйттең, мин ураза дип. Ә хәзер нәрсә булды? Без әйтә алабыз, дустым, кардәшем, мин мөселман, шуңа күрә сиңа карата начарлык яки инде ниндидер бәхәскә керү, ул миңа хас түгел. Шуңа күрә, җәмәгать, үз-үзебезне кулда тотсак, үз-үзебезгә хәерле, бәрәкәтле юлларны сайласак, Аллаһ Раббыбыз шушы Рамазан шәриф аенда гына түгел, ел дәверендә Коръән аятьләре, сүрәләрне, догаларны өйрәнеп була, кулланып була. Янә шулай шушы Рамазан шәриф айларында гына түгел, булган мохитне, булган әһәмиятле руханиятне без инде саклап калсак иде. Һәм киләчәктә дә изгелекләр, нәфел намазлар, уразалар шулай итеп тотып була, ишләп була, изгелекләрне булышып була мохтаҗларга, мескеннәргә, зәгыйфьләргә. Янә шулай инде менә Брайль система буенча укыган Коръән аятьләренә шунда шулай бит инде изгелекләр, яхшылыклар алар һәрвакыт безнең күздә, күз арында гына. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи әйтә бит, иннәмәл әгъмалу бинният, һәрбер эш нияттән тора. Әгәр дә изге теләк, изге ният булса, шушы изге гамәлләрне башкарга гына кала. Кемдер, мәсәлән, үзенә нинди нәтиҗә ясаган, Аллага шул кара әле, мин уразаны бик әйбәт тоттым, үземне кулда тоттым, киләсе Рамазан шәриф аенда да әйбәтрәк, яхшырак, күбрәк Укырмын, дога кылырмын, тырышырмын дип фикердәдер. Кемдер, мәсәлән, уйлаган, карале, бу Рамазан шәриф аенда бер көн тоттым, башка көннәрне тота алмадым, ләкин киләсе Рамазан шәриф аенда тотып бетерәм дип изге фикердәдер. Кемдер, мәсәлән, караш белән карый, карале, менә бу мөэмин мөселманнар гаеткә бара икән, ураза тотканнар икән, мин дә кызыксынам, киләсе Рамазан шәриф аена мин дә алар белән булырмын, мин дә тотырмын дип Шушындый фикердә булыр. Иншалла, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз шушы Рамазан шәриф аенда укыган Коръән әятләребезне, тарткан тасбихларны, әйткән зикерләрне, кылган хатым сүрәләрне, шулай бит инде, янә шулай таравих вакытларыбызда инде әйткән зикерләрне, Янә шулай Аллаһ Тәгалә ялварып дога кылган вакытта һәм Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә күпме кеше тырышкан, күпме кеше менә бу ифтар мәҗлесләре булсын дип пешерүчеләрдән, булышкан, булышкан кешеләрдән, янә шулай волонтерлар күпме булышты. Шушы инде ланчбоксларны тарату булсын, янә шулай өстәлләрне матур итеп төзү булсын, янә шулай инде әйтергә кирәк, менә кем финанс яктан, матди яктан, шулай физик яктан тырышкан, кем менә шушы бөтен булган гамәлләрне эшләгән гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Зур эш, бик зур шушы эшне без инде җәмәгать бердәмлектә алып баручылардан, пешерүчеләрдән, ташучылардан һәм инде адәм баласы никадәр Аллаһ Тәгаләгә якынаеп, Аллаһка ышанып, карале, менә Шул кадәр кешеләрне шулай бит инде 1200 дән артыграк сәхәр вакытлары шулай бит инде ланчбоксларны һәм инде утыргычларны шулай булдырып, Аллаһ ризалыгы өчен өлеш чыгарган, зәкятләрне биргән, фидия садакаларны биргәннәр. Аллаһ Тәгалә җәмәгать менә бөтен кем килгән, кем катнашкан, кем тырышкан һәм кем булдырган, менә бу бөтен булган гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Зур рәхмәт барчагызга да, зур рәхмәт шушы кешеләргә, Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә тел ачкычларын бирсен, Аллаһ Раббыбыз нигъмәтен, бәрәкәтен бирсен, эшләрдә хәерле нәтиҗәләргә ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, илләребезгә тынычлык Раббыбыз Аллаһ бирсен. Һичшиксез, менә бу Рамазан шәриф айларыбызда үзебезгә нәтиҗә ясап, киләчәктә дә бердәмлектә, киләчәктә дә изгелектә һәм яхшы гамәл кылырга Раббыбыз барчабызга да насыйп вә мияссәр кылсын. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Раббыбыз Аллаһ изге гамәлләрне кабул кылсын. Вәссәламү дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلى عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم كل الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أجرنا من النار لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقوا بالإيمان ربنا علا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم وارض اللهم عن خلفاء أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, вот и прошел месяц Рамадан. Сегодня у нас Айдуль Фитр, праздник Ураза Байрам. Сегодня у нас Йом аль-Джума, пятничная проповедь, пятничный замечательный благословенный день. Мы с радостью, с тоской, с грустью и с наполненным сердцем верой провожаем этот замечательный месяц. С радостью, потому что месяц закончился, с грустью, потому что мы прощаемся на целый год. И дай Аллах тогда, чтобы мы смогли в следующем году также совершить добрые поступки, добрые дела. Возможно, кто-то, посмотрев на месяц Рамадан, на людей, которые держат пост, они запланировали для себя, что в следующем году они постараются быть в наших рядах, они постараются держать пост, постараются участвовать в богоугодных делах. И мы понимаем, что Всевышний дает возможность. И на сегодняшний день у нас месяц Шавваль. Пророк Мухаммад говорит, если кто-то держал с надеждой и верой целый месяц Рамадан, пост, и в месяц Шавваль будет держать еще плюс 6 дней, или подряд, или по 2 дня, или в понедельник и четверг, то Всевышний даст возможность получить награду, как будто человек держал целый год. Дай Аллах Тааля, чтобы Всевышний принял все наши благодеяния и воздал. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва акимус салах.